Мин яратам сезне һәм әлеге сөю һаман да минем йөрәгемдә дип язып калдырган Александр Сергеевич Пушкин. Ә без ТМТV хезмәткәрләре һәм мин музыкаль биеклек тапшыруын алып баручысы Ранил Нуриев сезне яратудан һич тә туктамыйбыз. Шулай итеп киттек. Хәерле кич җәмәгать. Бүгенге тапшыруда без кайсы җырчы мәхәббәте өчен нинди корбаннар китерүе һәм Пушкинның дуэльдә үлүе кирәкле корбан булдымы икәнен ачыкларбыз. Кызганыч, ләкин безнең тапшыруның кагыйдәләре буенча без һәр атна бер җырчы белән сау булашабыз. Бу атнада музыкаль биеклек хит-парадыннан Азат Фазлыев төшеп кала. ТМТV каналының рейтинглары буенча әлеге җыр төшеп калса да, сез аны тыңлаудан туктамассыз дип уйлыйм. Азат Фазлыевның без кайда юк шунда рәхәт җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Ясыдан кара күзгә авылдаш хиш бетемел. Шәһәргә кызыга яшьләр, шәһәр бер кемне көтемел. Без кайда юк шунда рәхәт язмыш илләре ашыр. У ширеңдә султан булсын, шит алтан булган өчен. Без кайда юк шунда рәхәт язмыш илләре ашыр. У ширеңдә султан булсын, шит алтан булган өчен. Кайда кими шунда арта диләр. Азат Фазлыев урынына бүген музыкаль биеклеккә татар эстрадасының шибәр, зәвыклы, хисле һәм бик көчле тавышлы лирик җырчысы Эльвина килеп керә. Эльвина фикеренчә мәхәббәт өчен көрәшергә кирәк. Ләкин шулай да ярату дип үзең өчен зыян китерү дөрес түгел. Сөйгән ярларга бер-берсе белән тыныч, рәхәт булырга тиеш. Үз-үзеңне корбан итү дөрес түгел дип саный. Хәерле сәгатьтә Эльвина. Tattadın güllerini, yar ettin günlerini. Sağışlar kulene düşürdü. Üzdün biti bağırı, bilmedin kadri. Yolganını minele düşündüm. Yaşavım yazlarsız, kişilerim nazlarsız. Yalğızlık şeşimni taradı. Dağlarım atılmay, dünlerim uydalmay. Şillerge taraldı məhabbət. Tenlerim sen mine hıyana.
adaldı okuları Yolğanın aşısı yamandı Yazmışlar uşağı Salqındır qışağı Yalğızım yanarğa qalğandır Dağlarım atalmay Dümlərim utalmay Şillərgə daraldı məxəbət Tənlərim üşüdü Ni buldu düşündür Nişlətdə sen beni hıyanet Dağlarım atalmay Dünlərim utalmay Şillərgə daraldı məxəbət Tənlərim üşüdü Ni buldu düşündü Nişlətdə sen beni hıyanet Tenlerim üşüdü Ni buldu düşündür Nişletti sen beni Алина Даутова ise Александр Пушкинның үлемен уйланылмаган адам ди. Шундый зур шәхеснең дуэльдә үлүе башыма сыймый. Билгеле мәхәббәт корбаннар таләп итә. Син кешегә яраклашасың, үзгәрәсең, кайбер кимчелекләренә дә күз йомасың. Бу үзе бер корбан, минемчә ди җырчы. Ләкин барыбер дә мәхәббәт өчен йөрәгемне сорасалар, операцион өстәлгә дә ятарга әзермен ди Алина. Сөюләрем бәхетемә түгел Үкенергә икәне бирелгән Йөрәккәем сискәнепләр китә Кирәкмисең дигән сүзеңнән Кирәкмисең дисең Кирәкмисең Кирәкмәвем беләм үземдә Kiredimsin Sinen başka yaşi bilirge Kirek misin desin Kirek misin Kirekmevim bilem özümde Kirekne nişi kiredimsin Sinen başka yaşi bilirge Kirekne nişik iredimsin Ömür boyu sigen yürek bit ul İzgilge de tınığı bilmedi Barı seni göneziydi Anlar miken sime digenni Kirek misin desin Kirek misin Kirekmevim bilem özümde Nişe giredimsin Sinen başka yaşi bilirge Kirek misin desin Kirek misin Kirekmevim bilem özümde Kirekne nişe giredimsin Sinen başka yaşi bilirge Kirekne nişik iretimsin
болмасын, түзелмәгән түгел түзелгән. Йөрәк миңа кирәкмидер дә ул, туйса гәр сине сөюдән. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвен беләм үземдә. Тик йөрәкне ничек иретим соң, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвен беләм үземдә. Тик йөрәкне ничек иретим соң, синнән башка яши белергә. Тик йөрәкне ничек иретим соң. Пушкин үлмәгән булса, әле күпме шигырьләр язып, никадәр пенсия ала алыр иде дип шаярта Ризат. Мәхәббәт өчен андый адым ясый алмас идем. Мәхәббәт дип бәлеш пешергә генә өйрәнсәм инде. Ә менә Зинирам мәхәббәтебез өчен карьерасы белән хушлашты дип уртаклашты Рамазановлар гаиләсе башлыгы Ризат. Ризат, мәхәббәт дип бәлеш пешергә өйрәнсәң, туганнарыңны һәм дусларыңны чәйгә чакырып, сыйларга онытма.
7-нче баскычта торучы Ришат Фазли Әхмәтов исә мәхәббәт корбаннар таләп итә, ләкин барысы да урынлы булырга тиеш дип саный. Аның фикеренчә, мәхәббәт өчен юләрләр үлә, аяк акыл белән эш иткән очракта исән дә каласың, яратасың да. Аяк акыллы Ришат бүген музыкаль биеклек хит парадының 7-нче урынын яулый. Dengizlerini kişip tozulu sular kupmuşası Jirde mikan hella kukta mikan Mina digen baxıt aşkışı Kukta bulsa benim ağlar idim Bulsa ger bulsa baskışı Öter yolum kirtelerden tıra Sikilteler ışırı yolumda Eslim nelli, eslim var dünyadan Bəxit aşkış kiminin kulağında Şirde miken, elle kukta miken Mina digen bəxit aşkışı Hayalımda zəngər kokunu gizəm Dengizlərini ingilab ötəmin Көңіл türlərimdə yazqı yaşım minim Yazıdan bəxit nazılar kütəm min Şirdə mikən, əllə kokda mikən Mina digən bəxit aşqışı Yazıdan bəxit nazılar kütəm min Пушкинны иҗат кешесе буларак аңлап була. Бер мәлгә тәвәккәллеге, кызу канлы булуы үзенекен иткәндер. Шуңа күрә аның бу гамәлен аңлыйм. Күңелдәге мәхәббәт корбансыз булмый. Ихтыярыңа каршы өйләндерсәләр, кияүгә бирсәләр, билгеле корбаннар булачак ди Хәмдүнә ханым. Мин гомеремдә бер генә яраттым. Гомер буе аны сагындым, менә бу корбан итү. Икенче тапкыр тормыш итәм дип кияүгә чыгуымда корбан итү иде ул дип уртаклашты 6-нчы урынны яулаучы Хәмдүнә Тимергалиева. Артаясы келмей işte
ömür gözüm jitse Mehabetten yanan kuygan Şeşlerge şok düşse Jitmeşinde sikseninde Uzarga yasın müzgen Hoşmakma dur diselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Jitmeşinde sikseninde Uzarga yasın müzgen Hoşmakma dur diselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Yaşım 60'tan uzsağı Güvelim 18'den Yüzlüğüne berge Makabat dengizinden Jitmeşinde 80'inde Uzarga yasın bergen Öşmak matur diselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Yaşı gelip bu dünyanın Kaderin bilip gelen Süyülerden yanıp güyüp Bağırım deyip gelen Jitmeşinde 80'inde Uzarga yasın bergen Hoşmakma dur diselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Jitmeşinde 80'inde Uzarga yasın bergen Hoşmakma dur diselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden 90'ında yüzlerinde Uzarga yasın bergen Hoşmakma dur diselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Hop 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 Hoşmakma dur diselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Музыкаль бейіклігіміздің 5-ші орнын яулап тұрушы шешке Пушкиннің мәхәбәт үшін үлуін заманға сылтый. Ләкин бүгінгі күнде мен мұны көз алдына кетіре алмайым. Дуэльға барып жеткенше екі егет арасында хатын қыз өзі сайларға тиеш. Сені яратқан кіші бір неге қарамай сенің янда болашақ. Гомумән, кіші бит ул мәхәбәт үшін вақытын, гомерен бирә дип уйлый эстрадабызның шешкәсе. Аның белән килешмей булмый. Чөнки кешегә бүленеп бирелгән вакыт иң кадерлесе. Аны бик теләсәң дә кире кайтарып булмый. Ишікіні сен яптың, башқаны сен таптың, мен күтәрмін дейіп уйладым. Ялғызылық бик яман, тек мен ялғыз қалмам, тұрмышымнан мен әлі тоймадым. Қарғанып язмышқа, болып сағышқа, мәңгі яшәрмін дейіп ялғышыма. Мен сеннен күшлірек
бик авыр, жаннарыны üşüтә, сул кылдый күңелдә үпкәләр. Артыңа борылма, яныма ыргылма, хисләр үдерли дә үтәләр. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Ник кабат кайтасың, жанга ут саласың, йөрәгем ачкышы бүтәндә. Ир булып кала бер, мәхәббәт була бер, үткәннең тузанын күтәрмә. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәр бу дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Мин синнән көчлерәк, янымда бары терәк, хисләремә бүтән ябышма. Хисләремә бүтән ябышма. Филүс Каһиров шәшкә кебек үк Пушкин чорында мондый күренешләр гадәти булган дип саный. Ә бүгенге көндә ул бары сабыр булырга гына кирәк дип уйлый. Филүс хатын-кызларга карата игътибарлы булырга кирәк дип саный. Ләкин шулай да мин мәхәббәт өчен күп әйбергә әзер дип әйтә алмыйм ди җырчы. Силемеріп күткән, яшілікілер үткән, ұнытқансыңдыр, сен мені көптен. Ұнытқансыңдыр, сыңдыр шусыңдыр, язмышлар шулдыр, ялғышлар шулдыр. Unutqansыңdır, sыңdır şulsыңdır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Sen indi meni oylamıysındır, Ulda uylamay dip uylaysındır, uylamayısındır, sındır şulsındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Uylamayısındır, sındır şulsındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur.
yaratmışsındır. Yaratsan eğer kilgeler idi senden bir haber. Yaratmışsındır, sandır şu sandır, yazmışlar şuldur, yalgışlar şuldur. Yaratmışsındır, sandır şu sandır, yazmışlar şuldur, yalgışlar şuldur, yazmışlar şuldur, yalgışlar Yer җырчы Индива үзенең мәхәббәт дип шигырьләр язып яткан чакларын искә алды. Мәхәббәт бит ул матурлык, шундый җылы хис. Ул берничек тә үлем белән тәңгәл килә алмый. Яраткан кеше ярата инде. Кемнедер үзеңә каратам дип үлү башка сыймаслык әйбер ди ул. Эстрадабызның гүзәл җырчысы бүген 3нче урын иясе. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимәк, канатларың каерылып кинәм. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, ала күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Бәлки төн булып, караңгы төн булып, җиргә төшәрмен мин. Сагышыңа юрап, очрашуга юрап тыңланны. Кара гел булып, иңнәриңә кунып, кабат елармын мин. Син генә миңа катырма, таралырмын, югалырмын кинәт. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, ала күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үскәр мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин.
миңа тимә, канатларың кайырылыр кинәт. Ежекләре хыялны төмә үргән, серләренне беләп тасалый чишмә. Янына килеп, ала күз яшьләремне түгән, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Ла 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 ла, ла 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 ла. Лилияләр дуэты бүген икенче урында. Тапшыруыбызның темасына килгәндә кызларның фикерләре төрле. Бүгенге көндә мондый ситуацияләрне төрлечә хәл итеп була. Сөйләшеп аңлашырга була, чын ярату күңелдән булырга тиеш. Минем өчен түбәдән сикер дигәнне аңламыйм дип сөйләде Лилия Гыймаддинова. Лилия Хайруллина исә ярату хисен кешегә бәйли. Әгәр дә кешегә карата зур хисләрең бар икән, үзеңне корбан итәргә дә була. Пушкинга килгәндә шуны гына әйтә ала. Ул башка заман һәм җәмгыять вәкиле. Бүгенге көндә бит кеше күбрәк үз-үзен ярата дип Лилия Хайруллина. Җырчы үзе мәхәббәт дип күп әйбердән баш тарта алыр идем дип саный. Мин кызларны икенче урын ялалары белән чын күңелдән котлыйм һәм Лилияләр клибын бергә карарга тәкъдим итәм. Сихри нурлар сибеп, шәшек ата шәшкә, таңнарда. Саф ташлары белән гүя насыләшә дөньяга. Җирдәге бар гашыйкларга бәхет телиләр төсле. Ак лилия чәчәкләре, мәхәббәтнең билгесе. Хуш исле назлы гөлләр, лилияләр сезгә бәхет телиләр. Аерылмасын яраткан йөрәкләр, ихлас булсын сөюләр. Ак лилия төсле, ак булсын бәхетләр ярларның. Вәгъдәләр үтәлсен, өмет өзелмәсен парларның. Ташларына кызыгып бик, чәчәкләргә тимәгез. Сөю хисе чәчкә сыман, бер үк саклап яшәгез. Хуш исле назлы гөлләр, лилияләр сезгә бәхет телиләр.
тапшырубызның иң тәмле урында бүген Элвин Грей. Ул Пушкинның иҗатын бик үк ошатмый икән. Күңелемә, уй-фикерләремә күбрәк Есенин туры килә. Кайвакыт аны үземә ошатам ди. Ә мәхәббәт өчен корбан булу булмауга Элвин булай дип җавап бирде. Беркемдә һәм бер нәрсәдә корбаннарга лаек түгел. Үземә килгәндә мин илем өчен генә корбан китерә алам ди. Ватанпәрвәр җырчыбыз бүген беренче урында. Бүгенге музыкаль бейеклек баскычлары һәм җырчыларыбызның фикерләре менә шундыйрак. Ни генә булмасын, баш белән уйлап, йөрәк белән яратырга кирәк. Мәхәббәтеңне аңлатам дип таудан сикерергә дә, шәһәрләр җимерергә дә кирәкми. Аны үз игътибарың һәм тугрылыгың белән сакларга гына кирәк дигән фикер белән мин, Ранил Нуриев, сезнең белән сау булашам. Яратып һәм яратылып яшик. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид,
Стилевые решения Китрой. Китрой.